Илвина карап торышка үз яшьтәшләреннән бер нәрсә белән дә аерылмый диярлек. Шул ук самими елмаю, тормышның һәр мизгеленә сөенеп, һәр үзгәрешенә аптырап, зур итеп ачылган сөрмәле күзләр, ихлас караш. 9 яшьлек сабыйда Даун синдромы диагнозы. Бала тугаштын, роддомнан 4 көннән соң җибәрделәр Шаллыга. Дауны подозрение дауны белән җибәрделәр инде. Шунда баргаштын сразу миңа зав. Отделение кырды апаянның һәм миңа сразу сорау бирдем инде. Бу бала дальнейшем йөришәкме, күзгә карап ятмыймы дип. Ул миңа әйтте инде, йөришәк диде, но соңрак бөтенләй белешәк бу диде. Но сөйләшү ягын әйтәлмим диде. Чөнки даунулар алар бик сөйләшәләр дә, сөйләшмиләр дә диде инде. Әнисе ул сәбәбиләгәч, табиб Даун синдромына шикләнеп, аларны тикшеренергә Яр-Чаллы шәһәренә озата. 3 мәртәбә генетика анализлар алалар. Беренче икенчесендә анализлар тискәре нәтиҗә биргәч, гаиләнең сөенече шиксез була. Ләкин өченчесендә шикләре раслана аларның, баланың авыру булуы ачыклана. Ул вакытта гаиләнең борчылуына шик булмый. Сәламәт түгел баланың, бу инде бу баланың безнең көпчек шул сөйләшмәгән. Тәне аерып тора инде, чөнки теге ширләгән вакытларда төрле то башымны күрсәтте, то тамагын күрсәтте. Инде менә шул вакытта дип аерылып тора күпчелек. Ә мондый вакытта бик аерма юк, чөнки ни кирәк әйберен алып килеп бирә, кирәк әйберен әйтә. Шул жастлар белән күпчелек күрсәткән чиракта инде бик аерма юк. Мен шул баланың пенсиясе була карамастан инде нигә мөхтәҗ шул лечениегә гына инде. Реабилитация центрга тел ачтыру массажы белән логопедка. Мәсәлән, районда юк бит инде логопедта эшләтәсем. Шул Шаллыга җиттем инде менә хәзер шуңа гына терапия сорыймакчы. Олы Чакмак авылында гомер кичерүче Олеся белән Илсур Юнысовларны авылда иң тырыш, иң эшчән гаиләләрнең берсе диләр. Бу гаиләдә бөтен эшләгән 9 яшьлек Илвина өчен. Туганнан бирле берничә операция кичергән инде балакай. 5 айлык чагында йөрәктән үпкәгә бара торган кан тамырына Мюллер операциясе ясалган. Яр-Чаллы шәһәрендә урнашкан дәвалану үзәгенә логопедка, массажга, ине белән төртеп дәвалау курсларына йөри башлаганнар. Кызыгыз бик игътибарлы дип сөендерәләр үзләрен, ышаныч бирәләр. Тамчыдан күл җыела диләр бит. Мәрхәмәтле кешеләр әйләнә тирәбездә, аз түгел, шөкер. Самими елмаюлы, ихлас карашлы бу кыз да сөйләшә башлар. Әти-әнисенә уларны ничек яратуын күз карашы белән түгел, сүз белән әйтә алыр дип ышанасы килә. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөсен телевидениесе.